Сәламны юлым сезгә, хөрмәтле минем тамашачыларым. Туган тел телеканалында сәр итеп кенә тапшыру һәм мин аның авторы алып баручысы Роза Хайруллина. Без бүген Казан шәһәренә 12 концертлар залына зур теләк белән эшләргә йөгереп ашкынып килдек, дусларым. Бик популяр композитор. Үзенең иҗат иткән җырлары белән меңләгән җырчыларга дип әйтсәк тә һич алгыш булмас, этәргеч булган. Аларны зур матур дәрәҗәле урыннарга күтәргән композиторларыбызның берсе. Татарстан Республикасының атказанган артисты, кабатланмас Айдар Тимербаевның концертында эшлибез бүген, дусларым. Без башладык, сезгә күтәренке кәефләр телим. Бик тәмле, бик сыйфатлы, бик матур тапшыру булачак дип мин инде Аллага тапшырып эшемне башладым. Сезгә дә бары тик матур күтәренке кәефләрне телим. Киттек. Айдар Тимербаевның иҗат кичәсе, әлбәттә, җырчыларыбыз инде чәчәкләр, үзләренең җыр күчтәнәчләрендә барсында чын күңелдән аңа килделәр. Һәм бүген концертны кем алып бара икән дип күпләр кызыксынадыр. Мин шәхсән сезгә әйтәм, дусларым, бу концертның белдерүен күрү белән, һәм анда шушы артистның шушы составта булуын күрү белән шундый бәхетле хисләр кичердем. Мин аларны чыгыш кына ясыйлардыр дип уйлаганым. Ә миңа Айдар абый әле сер итеп кенә бик матур сүзләрне дә әйтте. Алмаз Мирзаянов алып бара диде. Һәм Алмаз Мирзаянов бары тик 2 генә концертта эшләргә вәгъдә бирәм диде. Алмаз, хәерле кичләр. Хәерле кичләр, хәерле матур көннәрдер, бәлкем кем качан карый. Мине Айдар абый уже дулкынландырып куйган инде бу сүзләр белән. Сездән дә шундый сүзләр ишеткәч, мин тагы да бер кадерләп төштем, ләкин сәхнәгә ул дерелдәүне, бу дулкынлануны алып чыгара һич кенә дә ярамый. Сезнең Башкортстан җилләре белән килгән энергияне алабыз да, туплыйбыз да, баш бирмичә рәхәт дип чыгыш ясыйбыз, Алла бирсә. Шундый рәхәт тамашачылар. Бу инде икенче сеанс концерт. Менә чәчәкләр бүләк итеп куйдылар уже килмәс борын. Ничек бу үттесең менә энергетикасы буенча? Нинди нәтиҗә, нинди уй фикерләр, хисләр синең беренче концертны алып барганнан соң? Бу сорауның җавабы синең соравыңда ук ята. Айдар Тимербаев җырларыннан төзелгән концерт дию белән аңлашыла. Монда бар туган як, әнкәй, монда бар табигать тә, монда бар икмәк тә, монда мәхәббәт тә, мәхәббәтнең җаваплысы да, җавапсызы да, җылата торган да, күлдерә торганы да, барысы бергә җыелган артистлар составы мощный. Бу состав бер генә концертта да юк. Менә Татарстанда да, Башкортстанда бары тик шушында гына. Һәм инде тагы да бер серне ачып китәсем килә. Алмаз Мирзаянов башка артистларда аларның концертларын алып бармый. Әмма дә ләкин үзенең концертын алып бара һәм бердән бер Айдар Тимербаевның концертларын алып барам, Аллаһ биргән булса. Йөзләгән хитлар авторы, Татарстанның атказанган артисты, автор башкаручы Айдар Тимербаев җырларыннан төзелгән концертны башлыйбыз. Айдар Тимербаев җырларыннан торган икенче концерт шау берлә башланып китте, дуслар. Зарина Хасан шуны әлегесе мизгәләре сәхнәдә үзенең җырын башкара. Кәефләр яхшы, дуслар. Әйтеп үткәнебезчә, бүгенге состав сыйфатлы, көчле, иң тек артистлардан тора. Тамашачыларның да иң дәртләре җыелган кул чабуларына каравыннан изге сәгатьтә, хәерле ниятте концерт башланды. Фестивальләр, премиялар лауреаты. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда үзе чибәр, үзе талантлы, үзе әле эстрадабызда шундый матур адымнары белән иҗат юлын башлап җибәргән Зарина Хасан шуны. Хәерле кичләр, Зарина. Хәерле кичләр, Роза. Хәерле кичләр. Бик шатбыз сезне күрүгә. Айдар Тимербаевның шундый матур масштаблы концертында. Миңа калса, аның концертына бик шундый яхшы башкаручылар, талантлы җырчылар гына эләгә алады. Җиңел генә эләгеп тә булмый әле аның концертына. Ничек эләктең син бу концертка? Мин үзем дә шаккатам, инде икенче ел күпме хыялланып йөргәннән соң Айдар абый икенче ел үз концертына чакыра. Бу нәрсәдәдер, идәдер инде, значит, инде урысча әйткәндә. Димәк, эшләвеңнең нәтиҗәсе бар. Димәк, нәтиҗәсе, уңышы бар, үсешең бар, димәк. Ничә җыры әлегесе көндә Айдар абыйның синең иҗатыңда? Айдар абый белән без әлегә 3 кенә җыр иҗат иттек, ләкин әле аның тагын эшләмәгән берничә җыры миндә ята. Өлгертә алмадык. Монсында менә бер атна калгач кына яздырып бетердек дисәм дә була. Шуңа өр-яңа җыр булып яңгырады әле ул беренче тапкыр бу сәхнәдә. Инде дәвамлы булсын, уңышлы булсын.
Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда безнең якташыбыз, бик талантлы җырчы, Башкортстан Республикасының атказанган артисты Радиф Зарипов. Радиф, хәерле кичләр. Хәерле кичләр, Розали. Бу инде безнең традициягә әверелгән Айдар Тимербаев җырларыннан торган концерт. Хәзер әйбит, һәрвакыт сентябрь башында була ул. Ә синең катнашуың, белүемчә, беренче тапкыр быел, шулаймы? Икенче тапкыр. Димәк, синең репертуарыңда Айдар Тимербаевның ничә җыры бар? Ике җыры бар, Аллага шөкер. Нинди җырлар? Бик ошый. Беренче җыры безнең шулай ук бик уңышлы булды. Синсез ничек яшәргә дип атылган җырларыбызның берсе булды. Менә тиздән аңа клип чыга, кстати, хәзер. TMTV-да, бүтән каналларда булачак ул. Һәм дә инде менә икенче җырыбыз, яңа җырыбыз инде төшләремә кергәлә. Ник син Айдар Тимербаевның җырларын җырларга булдың? Башка артистлардан кызыгып киттеңме? Барсы да хит җырга әйләнә дип. Әллә ничек булды? Юк, Айдар абыйның җырлары ничектер барыбер халык күңеленә ятып керә, ни өчен дигәндә, ул үзе теге ничек дип әйтим инде, менә шундый гади ни белән аккордлар белән яза дип әйтим инде менә. Шундый ул теге халык күңеленә керә торган, үзенең күңеленнән чыккан һәрбер теге авторның җырлары ул үтеп керә. Шуңа күрә Айдар абыйның җырлары миңа бик ошый. Миннән күптән җырларга хыялым бар иде. Менә былтыр үзе чакырып концертында дәште дә. Менә шулай итеп инде хәзер икенче ел рәттән эшлибез концертында. Яңа җырларын да Алла берсә эшләргә насыйп булсын. Туган тел телеканалын караучылар бармарагызда кул чабыгыз әле. Әлбәттә, ничек булмасын. Айдар абый үзе сезнең каршыгызда менә шулай һәрбер җырчысының чыгышын күзәтеп кенә тора. Ул шундаймы? Айдар абый, сәлам, беренчедән бәйрәмегез белән сезне. Шуннан сүзне башлыйк әле. Хәерле кичләр, бик зур рәхмәт. Минем иҗатымны хөрмәт итеп, халыкка танытырга дип килгәнегез өчен туган телдән дигел бер-беребезгә ярдәмләшеп яшибез дигән шикелле. Бик зур рәхмәт әйтеп узыйм әле. Үзегезгә рәхмәт, Айдар абый. Үзегез игътибар биреп безнең тапшыруыбызга бәя биреп чакырганыгыз өчен. Һәм инде менә шушында булды безнең беренче күрешү. Залда дуслар гөрләп концерт бар. Икенче концерт, Айдар абый. Бу бүтәле сезнең тормышыгызда шундый вакыйга, ике концерт биргәнегез булмагандыр иҗат? Иҗат кичәгез. Беренче генә түгел, бер 3 тапкыр шулай булганы бар иде. Менә бер концерт кына куйсак, бик күп кеше килә алмый. Инде күрәселәр килә. Менә шуның өчен дип шулай эшләбез инде без аны. Менә икесе дә субханалла билетлар бик тиз арада сатылып бетте. Шуңа күрә Аллага шөкер дип әйтмә, рәхмәт әйтмә әле тамашачыларыбызга. Бик зур рәхмәт безнең иҗатыбызны шулай хөрмәтләгәнегез өчен. Әле Айдар абый белән әңгәмәләрен дәвам иттербез. Әлегә инде камаушаламыйбыз. Ул әйтәм бит, һәрбер аның җырын башкаручы җырчының чыгышын шундый бәяләп кенә күзәтеп тора. Лейла Галиева үзе Айдар Тимербаевның концертына беренче тапкыр әйлә белүемчә. Беренче тапкыр йөрмә саклап җыры белән. Ничек танышлык сезнең, ничек бәйләнеп китте? Үзе тәкъдим итте җырларын. Айдар абый, әйтәм, сезне күптән карап барам, әйтәм, җибәрегез, әйтәм, матур җырларыгыз булса дидем, әйме? 3 җыр җибәрде, 3 җырның арасында йөрмә саклап булды. Кемдер аны, конечно, уйлады, теге разводтан соң бит теге заказной җыр итеп әйме, ә ул җыр инде уже ул авторда бар иде, ә халык әле белмидер әле, минем андай уйлар бар икән. Так что бик вакытлы, бик урынлы булган һәм синең репертуарыңа шундый тиешле вакытта килеп керде дә бу җыр үстереп тә җибәрде тагын тамашачылар санын. Субханалла. Уңышлар сиңа, Лейла Галиева, Башкортстан, Уфа. Татарстан Республикасының атказанган артисты Шулпан Юсупова шулай ук әле яңа гына 2 җыр башкарды. Бу бит инде 2 җыр башкару шундый кеше концерттаймы? Зур дәрәҗә. Сезне димәк Айдар абый шулай ук бик хөрмәт итә. Ни өчен икән? Белмим, анысын үзеннән сораргадыр инде. Димәк, сез аның җырларын шулай ук ул яратканча җиренә җиткер башкарасыздыр дип уйлыйм. Мин бер серне сез ничек кабул итәсез аның иҗатын һәм ул биргән җырларны ничек башкарасыз? Инде хисләр тоясыз аның җырларын башкарганда, Шулпан. Аеруча Айдар абыйның җырларын башкарганда төбенә җиткереп, рәхәт итеп, аның һәрбер җыры ничектер менә йөрәккә үтә торган итеп яза ул аны, әйме? Бик яратам. Менә әле бүген премьера җыр булды. Беренче тапкыр җырладым гомумән. Һәм уйлаганым, әзрәк барыбер теге беренче тапкыр җырлаганда ничектер менә куркыта дип әйтим, сүзләрен онытырмын дип уйлыйсың. Юк, шундый рәхәт булды. Рәхәт алып чыктым сәхнәдән. Димәк, инде премьера вакытында шундый хисләр сезнең йөрәгегезгә тантана иткәч, димәк, киләчәгедә бу җырның өметле һәм бу сезнең репертуарыгызда бу җыр яхшы урынны алыр дигән ышанычта калабыз. Айдар абый, рәхмәт сезгә. Менә шушындый хисләр бүләк итәсез җырларыгыз белән. Шундый менә күтәренке кәефләр бүләк итәсез. Җырчыларның үзләренә генә түгел, миңа калса тамашачылар бик җылы кабул иткәндер, бит Шулпан. Рәхмәт Айдар абый булганыгыз өчен. Рәхмәт Айдар абый.
Алла бирса сезгә сәламәтлек телим иң мөһиме һәм бик күп илһам килсен сезгә. Әлфия апа белән килсә дә ярый, но илһам күбрәк килсен. Hörmətli dostlar, konsert indi əlbəttə birsindən birisi matur моңлы җырлар белән үрелеп бара. Әлеге мизгелләрдә үземнең якташым Ермәкәй районы егете Илшат Валиев үзенең көчле профессионал тавышы белән Айдар Тимербаев җырткан җырны бүләк итә. Рауил, сәлам. Бу бит минем иң хөрмәт иткән Татарстан Республикасында яшәүче блогер дустым, җан дустым, хәерле кичләр Рауил. Хәерле кич. Менә беләсеңме? Менә сине шундый ишараларда күрергәйме? Менә ул болытлы көндә кояш килгән кебек аңлыйсыңмы? Менә син шундый розочка. Менә син шулай итеп кабул итә беләсең һәм шул ук мизгелләрдә әйме бөтен хөрмәт һәм ихтирам хисләреңне кешегә бүләк итә дә беләсең, уртаклаша беләсең. Менә синең кебек каршы алган, синең кебек мине шул хәтле куәтләгән бердән-бер блогер һәм бүтәннәр юк Рауил синең кебекләр. Алар бар әйме? Менә хәзерге вакытта әйме? Кешеләр ништер ояла үзләренең чын хисләрен бирергәйме? Менә оялар кешегә рәхмәт әйтергә. Мин сине яратам. Син шундый матур бүген киенгәнсең дип, менә комплиментлар әйтергә оялар әйме? Аны оялмасак, безнең дөньябыз да шундый рәхәтрәк яшәргә булыр иде. Күңеллерәк булыр, күңеллерәк булыр. Шуңа күрә мин бик шат. Менә Башкортстан бүген монда булзгач әйме? Ике республиканы бер итеп әйме? Дусларча, туганнарча бер-беребезне кабул итсәк, ул бик әйбәт. Прям син розочка әйме? Безнең Татарстан белән Башкортстанның күпере, мост. Шулай бит инде. Шулай инде, ниндер кимәлдә шынап та шулай. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Татарстан Республикасының халык артисты Зөлфия Валиева. Хәерле кичләр. Хәерле кичләр исәнмесез. Зөлфия Валиева үзе дә чыгыш ясады. Әле миңа сөртеп кенә әйттеләр, менә шушы матур йөзем төркеме кызларын чыгышы ул шулай ук сезнең хезмәтегезнең нәтиҗәсе дип әйтеп үзегез сөйләп китегез әле. Мин бүген шундый бүләк белән килдем Айдарның концертына, Айдар Тимербаевның концертына. Бу йөзем кызлары дип төркемнең исеме йөзем кызлары. И җырның исеме йөзем кызлары. Менә шундый бүләк алып килдем. Монда 12 кыз. Безнең татар мәкале бар бит әле. Без идек, без 12 кыз идек. Базга төштек, ма яшадык шул. Менә шул 12 кызлар, кичкенә татар туташлары җыелды. Шушы матур җырга, шушы матур төркемгә һәм без бүген шундый зур сәхнәдә, зур тамашачыга җырыбызны кызлар белән җырладык. Авыр булдымы менә шу бәләкәчләрне җыештыру, аларга әле җырларны өйрәтү, сәхнәгә чыгарга батырлык та бирергә кирәк бит аларга. Акыллы барысы да. Алар бит артист әтиләрен, әниләрен күреп үскән балалар. Аларның арасында Азат Фазлыевның кызы да бар. Мирзаяновның кызы да бар. Анда кемнәр тагын? Асаева, Гөлназ Асаевның кызы. Зәмирәнең кызы. Шулай итеп алар инде кичкенәдән күреп үскән балалар. Алар сәхнәдә югалып калмадылар. Аллага шөкер, минем өметемне акладылар. Һәм инде бу матур чыгышта һәм сезнең шушы чыгышыгызда Айдар абый Тимербаевның өлеше дә зурай бит. Аның җыры булмаса, без бу концертна катнашма алмас идек. Безнең Айдар Тимербаев ул менә шундый бәләкәй кызларга да, балаларга да җырлар язарга оста композитор. Рәхмәт, Айдар Тимербаев. Зәмирә, сезнең кызыгызның бүген чыгышы көтә дип мин күреп торам әйбит. Без инде көндез чыгыш ясадык, инде көндезге концертта. Менә хәзер кичкесенә чыгып барабыз. Уңышлар сезгә. Исеме ничек булды әле? Исемең ничек, кызым? Елма барда яхшы. Камилә. Айдар Тимербаевның җырын башкара бүген аңлаумча. Бер үземе? Бер үзе түгел, алар йөзем кызлары, алар 13 кыз, шундый кичкенәләр бөтенесе дә берәм тезелешеп керәләр. Әйе. Монда кыскасы сез бүген татар эстрадасы сәхнәсендәге күп кенә җырчыларның кызларын бу ансамбльдә күрәсез. Әле шул туры килде, бөтенесе бер вакытта туганнар алар. Менә шулай. Сез сөйләшкәнсездер бер вакытта аларны табырга. Матур иҗат уңышлары теләп калабыз. Сезнең бәләкәчләрегез әлегә озатабыз. Сәхнә артына әйдәгез, әзерләнегез. Менә бит карагыз әле дуслар, күзәтеп китегез әле. Исәнмесез инде? Хөрмәтле тамашачылар, сәхнәдә шул хәтлек матур, шатлыклы хисләр бүләк итә торган номер. Монда инде безнең бәләкәй кечкенә артистларыбыз, шулай ук Айдар Тимербаев әйткән җырны башкаралар. Йөзем кызлары төркеме чыгыш ясый. Субханалла, машалар, күзләр тимәсен инде. Инде
Артистларыбыз әлбәттә борчылалар күбесе үзләренең кызларының чыгышлары өчен. Ничек Бурановский бабушки бар бит. шуңа ошаган? Öldüm. Сен беренче тапкыр сахнада күрдең аларның бу чыгышларын. Yine bir konsertte gördüm Aydar abinin. Bana oldu konsertte yine. Bana hazır tağın. Koşup yeri biz olsa bilen. Нәрсә бүләк итә? Күрсә. Нәрсә бүләк итә сине бу чыгышы өчен? Уенчык алдык инде. Oğlan nuk сөйләшенгән инде. Матур гаилә Гөлсирин Абдуллина, Азат Абидов камаларының кызлары матур итеп чыгыш ясады. Йөзем төркемендә. Ничек хәлләр сезнең гомумән? Бик шәп. Бүген бик нык дулкынланабыз үзебезгә дә караганда, чөнки үзебезнең балабыз чыгыш ясагач, зур сәхнәдә ул бик нык дулкынландыра икән. Менә үзенә үзе алкышларда бүләк итә инде, субханалла. Менә Айдар абыйның өлеше зур дип әйтеп китәсе килә. Бит шушы төркемнең барырга килеп шушы җырны башкаруында әлбәттә Зөфия Валиевага рәхмәт оештырганы өчен һәм инде Айдар абыйга да нинди теләкләр җиткердең Азат? Айдар абыйга озын, озак, саулыклы гомер телибез. Һәр вакыт безне барыбызны да шатландырып торсын, үзенең матур җырлары белән, үзенең олы йөрәге белән. Айдар абый ул тормышта бик шәп кеше. Без дә беләбез аны. Бик олы йөрәкле, мәрхәмәтле, итәгатьле инде улай бит шундый. Ярабыз сез атабыз Абидовлар гаиләсе. Синең бер ике сүз әйтәсең килмәме ничек хәлләр? Әбәт. Яхшы булсын, тагы да яхшырак булсын. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, әйтеп киткәнебезчә, бүген инде иң оста башкаручылар, иң талантлы җырчылар, сезнең кашыгыз, сезнең күпләрегезнең яраткан җырчысы Руслан Кираметдинов. Руслан, хәерле кичләр. Хәерле кичләр, Роза. Бүген инде Айдар абыйның иҗат кичәсенә җыелгач, аны мактыйсы килә, аның иҗаты турында күбрәк сөйләшәсе килә. Менә аның иҗат иткән җырын син әле башкаргач, синдә менә нинди уйлар, нинди хисләр һәм бу җыр синең репертуарыңа ничек уйлыйсың, нинди көч, нинди урын алыр икән дип. Шынында бу җыр инде хәзер халык күңелендә үз урынын алып тора башлады. Сүзләрдә бик мәгънәле бит инде безнең легендар шагыйрыбыз Роберт Абеминуллин сүзләре. Менә инде шундый Айдар абый бик шундый матур сүзләр, шундый җыр иҗат иткән, ки иҗат иткән һәм кыска вакыт эчендә адәм баласының күңелендә үз урынын алып тора башлады. Безнең канәгатьме менә шушы аның җырын алып репертуарыңа менә шулай итеп урын кертеп, шушы җырга урын биреп, әйме иҗат итүеңә җырлавыңа бу җырны. Киләчәктә хезмәттәшлек итәсең киләме тагы да Айдар абыйдан җырлар алып? Әлбәттә инде теге бер генә җыр белән генә тукталмыйбыз. Исәп бар инде, улар да бар. Айдар абый әле менә җырлар җибәреп тора. Ул бит инде барыбер кайсы теге күрәк күңелгә ята, шунысын алырга тырышасың. Шуның өчен әле Айдар абыйның җырларын минем репертуарда байтак күп булыр дип санап калабыз. Без дә шуны теләп калабыз. Айдар абый, сезгә иң мөһиме сәламәтлек һәм инде һәрвакыт илһам чишмәгез гөл ташып торсын. Безнең шушындый популяр кеше җырчыларыбызга җырларыгызны һәр даим биреп торырга Аллаһ Тәгалә көчен бирсен. Шулай бит, Руслан? Шулай, рәхмәт. Рәвил Закиров, сезнең кашыгызда, дуслар. Рәвил, менә Айдар абыйның иҗатына булган менә син мөнәсәбәтеңне ишетеп китәсе килә. Ничегрәк синең бу фикерләрең? Айдар абый Тимермаев бит инде ул безнең күп хитлар авторы әйме. Алла бирсә, миңа да эләгер дип уйлыйм аның җырлары. Мин дә кертегенә бит җырлар яздыра башладым, әйме. Менә мин хәзерге вакытта Сирнә Зайнетдинның командасында эшлим. Сирнәнең ике җыры белән Айдар Тимербаевның алар йөрәккә ятып кера, аңлыйсыңмы? Алар менә күңелгә кирип, күңелне айкап чыгаралар. Менә китмәсин калдыры, бәймен 5 минут. Алар барысы Айдар абый. Менә үзегез күреп торасыз. Татар эстрадасының самый топовый артистлары бүген монда. Димәк, аның җырлары бу эстрада весы бар. Аңлыйсызмы? Айдар абый Тимербаевка уңышлар, иҗат чишмәсе безнең беркайчан саекмасын. Менә хитлар туып торсын. Рәхмәт сиңа, Рәвил. Шундый ишкерсез үзеңнең бөтен күңел түрләреңдәге хисләрең белән ортаклаша белгәнең өчен, матур теләкләрең өчен рәхмәт сиңа, Рәвил. Сертип кенә тапшыру үз эшен дәвам итә сезнең каршыгызда. Безнең яраткан җырчыбыз Татарстан Республикасының атказанган артисты Сиринә Зайнетдинова. Сиринә, хәерле кичләр сиңа. Хәерле кич, Розочка. Без бик шатбыз сине үзебездә Татарстанда күрүебезгә. Рәхмәт, Сиринә. Безне сезнең кебек шәп кешеләр чакырып торганда, сезнең кебек Айдар абый, без киләбез, ишебез рәхәтләнеп инде. Бик шатмын мин дә сине шушы Айдар абыйның текә җырчылардан гына торган концертларында күрергә. Шулай. Син дә бу составка эләккәнсең һәм ничә җыры бүген синең репертуарыңда Айдар абыйның?
Айдар абыйның минем икенче җыры репертуарымда былтыр концертында да рәхәтләнеп катнаштым. Быел да инде бүген яңа икенче иҗади мәчебез премьерасы булды. Сәхнәдән 5 минут дип атала. Мәхәббәт турында, әлбәттә, яшьли сөеп, бергә булмаган һәм инде кибет тирәсендәме яки театрдамы 5 минутка гына сөйләшеп алган парлар турында. Менә шундый минем өчен бик тә ул бардыр андый парлар. Ул сәхнәдә түгел инде, залда, зритель залда да утырган шундый тамашачылар бардыр дип уйлыйм мин. Һәм без Айдар абый белән уйлаштык та, Сирина, әгәр дә инде аның да, минем дә андый хатирәләр, тарихлар булмаса да, безнең бит тамашачы шуның хәтлек төрле язмыш белән. Бәлки шундый язмышлы тамашачылар да бардыр дип шул җырны без җиһанга чыгарга булдык. Искиткеч матур итеп шундый бу җырның тарихын сөйләп киттең. Синәйм, рәхмәт сиңа. Чынлап та төрле язмышлар бар. Бәлки кемдердер бу җырны ишетеп күңелләренә индер юану алырлар, әйбет. Индер яктылык алырлар, көч алырлар. Чөнки һәрбер җыр аеруча бер үзе зур көчкә ия. Рәхмәт сиңа, Сирина, булганың өчен. Рәхмәт сиңа. Уңышлар сиңа. Сау булыгыз. Хөрмәтле дуслар, бүген инде әлбәттә безнең җырчыларыбыз үзләренең репертуарында Айдар Тимербаев җырткан җырлар, хит җырларын гына түгел, инде яңа матур җырларында бүләк итәләр. Әлегесе мизгелләрдә сәхнәдә Азат Фазлыев шулай ук яңа җырын премьер итеп бүләк итә. Айдар Тимербаев иҗат иткән "Кашандыр без бала идек". Айдар абый инде безгә теге композитор буларак кына түгел, ничектер мен абый дип йөрим. Һәр вакытта ул нәрсә әйтим, менә шын күңелдән әгәр кеше синең хөрмәт итә икән, ул күренә аның характерынан, ул вакытта ул үсүгеп тә ата, ул ырышырга да мөмкин. Ул тутырып язырга да мөмкин, әйбет. Ләкин аны эшли безгә яхшы булсын өчен шын күңелдән. Нинди генә булса да, теге шундый күңел төшенкелек вакытлар мен Айдар абыйга теге сизгән кебек Айдар абый шалтырата миңа. Шалтырата да, анда "Эннем, син шуннан әйбер таптыңмы? Менә шул әйтәсең, шул әйтәсең" дип, башка бер нәрсә кылмый, бар, башны катырма, давай эшләргә дальше дип. Шуңа күрә ул безгә абый кебек, Гөлнарапада хөрмәттә без тормыш иптәшен җырларда бирә. Ул җаны белән теге ниндидер финанс ягы өчен түгел, күңеле белән иҗат итә торган автор дип әйтәсем килә минем. Быел 3 клип төшердек. Шул 3 клипның икесе Айдар абыйныкы, берсе Азатныкы инде. Бездә әле бала идек дигән җыр һәм без бүген сәхнәдә җырлаган "Гөрләтеп яшисезләр мораль" дигән җырга клип булды. Демәк, сезнең дә иҗатыгызда бик көчле урын ала Айдар Тимербаевның җырлары, шулай бит? 70% җыр бүгенге көндә аның җырлары сольнида, безнең дуэтларда бар бит. Сольни бигрәк тә күбрәк Айдар Тимербаев иҗаты. Чөнки ул миңа нәрсә кирәк икән белә. Нәрсә кирәк икән белә. Менә нәрсә кирәк икән белә. Аналла, машалла, Айдар абый шундый һәрбер җырчыга нәрсә кирәклеген туеп күңелегез аша иҗат итәргә сезгә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, гомерегезне һәм инде илһам чишмәсен. Яратабыз сез, Айдар абый. Рәхмәт сиңа. Хөрмәтле тамашачылар, Айдар Тимербаевның концертында шибез һәм вәгъдә иткәнчә эксклюзив кадрлар бүген сезнең өчен. Карагыз әле, тере легендабыз Зөһрә апа Шарифуллина шулай концертка килеп җиткән. Бик шатбыз Айдар абый Тимербаевның җырын башкаруызга һәм шушы концертта сезне күрүгә чиксез шатбыз. Зөһрә апа, үзегез сөйләп киттегез әле, бу җырның сезнең репертуарга ничек килеп ләгү турында? Бу җыр гомер йомгагы дип атала. Гомумән Айдар белән безнең танышу кызык кына булды. Безнең бит менә шундый проект бар, музыкаль Сабантуй. Һәм инде шушы музыкаль Сабантуй безнең шул хәтле популяр булып китте ул хәзерге вакытта. Һәм әйтәсе килә минем без Илсөя Бәдретдинова белән катнаштык.
Илсия Бәдертдин ул минем ошо тожарым башкарды. Мин башкардым аның ак язларны. Мин инде Илсиядән соң мен әйтәм, мин бөтенләй җырлый да алмыйм инде. Илсия яшь, аның заманча җырлыйлар, аларның бит икенче. Мин бит инде икенчерәк стильдәге, күптәнге җырчы бит инде. Дип әйтсәм бик дөрес була бит инде, мин 50 елга якын сәхнәдә бит инде артыгы белән. Менә шулай иттереп, әле бүген җырлап чыктым бит. Әнә ничек яраттылар, шаттылар. Сезне бөтенләй сәхнәдән озатасылар да килмәде бит. Зөһрә апа шул хәтлек алкышлады тамашачы. Без сезне зарыгып көтеп алдык. Кашан Зөһрә апа чыгыр микән безнең янга дип, дуслар. Шулаймы? Әйе. Бит чынлап та сагындыртып кына йөрисез хәзер Зөһрә апа. Без тамашачылар миңа калса сезне бик сагыналар, юксыналар. Хөрмәтле тамашачылар, Айдар Тимирбаев чыгышы вакытында инде күпләр тамашачылар исәпләделәр, сәхнәдә аның үз төркеме бар. Алар шундый матур иттереп менә бер тандем булып, бер шундый организм булып дип әйтергә кирәк чыгыш ясадылар. Сер итеп кенә сорыйгал Айдар абый, сезнең шундый хат төркемегез, шибәр кызларыгыз барлыкка килгән икән, әйбәт. Чыгышыгызны биючеләр, музыкантлар белән тулыландырасыз хәзер. Бу хәзер генә түгел, без хайранлы чараларда катнашканбыз. Шундый чараларда катнашканда менә безнең кызларыбыз, безнең группабыз бәләкәй генә. Бу төркемнең исеме юкмы соң әле? Төркемнең исемен куймыйбыз, аты беләләр. Бар серләрне дә ачмыйбыз әле. Бик талантлы кызларны сайлагансыз күреп торам. Әлбәттә, безнең тирәдә бар тик бик яхшы талантлы кешеләр генә йөри. Елдан ел хитларыгыз арта. Сире нәрсәдә Айдар абый? Сире мин сорыйлар инде, кайдан илһам аласың, дип әйткән очракта кайфтан гына тормый, мин кайфым булмаганда моңсурак җырлар язам, кайф булганда күңеллерәк җырлар, инде мине илһамландыручы ул иң төп илһамландыручы мине җыр тексты, матур җыр тексты булса, мин үзеннән үзе языла җырлар. Инде илһамландыручың бар дисә, ул минем тормыш иптәшем Гөлнарам. Һәм матур җыр текстлар. Сезнең тизлектә бик зур бит Айдар абый. Менә әле җырчылар белән сөйләшеп киттегәйме? Әле Айдар абый җибәргән фәлән җыр бар әле. Әле нич җыр ята әле. Менә шулай һәрберсеннән шундый сүзләр яңгырый. Сезнең ул тизлекне ничек сез менә атнасына уртача ничә җыр языла Айдар абый? Белмим, ул алай итеп әйтеп булмый. Көнгә 1-2 дә язарга мөмкин, айлар буе да язмаска мөмкин. Мин бит әле ул иҗат белән шөгыльләнмим, минем бизнесларым бар, төрле тармакларда дип әйтим, шуңа күрә алай дип кенә әйтәм. Көнгә шуның хәтле язам. Айлар буе язылмаган вакытларда бар. Айдар абый Тимирбаевның иҗатына килгәндәйме? Сезнең репертуарда да аның җырлары зур урын алып тора дип уйлыйм мин. Айдар абый гомумән әйткәндә бик тырыш, бик үзенчәлекле шәхес. Аның җырлары да башкалардан аерылып тора бит. Ишләсең, тыңлыйсыңдыр. Әле менә бүген дә башкарачак яңа җырым, хәтерлисеңме дип атала, шулай Башкортстан язучысы Марат абый Кабиров сүзләренә язылган. Шуның кадәр матур мәгънәле җыр. Һәм Айдар абыйның үзенә килгәндә, Айдар абый ул бик тәвәккәл кеше, бу концертында ул инде менә узган ел сентябрь аенда куйды. Киләсе елга мин менә шушы числода куям дип әйткән иде. Ул инде алдан менә бөтен әйберләрен планлаштырып куя. Менә шунлыгы өчен дә бик хөрмәттән бик яратам мин Айдар абыйны. Ул менә әйткәндә, җырлар өчен талашмыйча, матур итеп иҗат итәргә насыйп булсын. Бергә картайганча Алла берсе, Алла берсе. Без иҗатның башыннан ук Айдар абыйның җырлары белән башладык. Менә 2 ел альбом дип әйтгәндә 18 шәһәр җырдан яңа җырлар бөтенесе Айдар абыйныкы. Һәм бүген санап чыгардык. Менә аның ул язып биргән 180 җыр бар безнең. Ул бер артистта гына фатлы җыр юктыр. Әле монда әле язылмаганнары дагы, теге аранжировка эшләмәгәннәре, чыкмаганнары дагы бар. Шуңа күрә Айдар абыйга инде иҗат чишмәсе саекмасын. Без якташлар, сабалар, күрә бергә булык, бердән булык. Сагына була күрсен. Әле күп еллар шулай тамашачыларны куандырып яшәргә. Без инде бәйрәмләрдә дә бергә туган көн, яңа ел, бергә ял итәбез, шулай дип теге аралашабыз. Гөлнар апа инде тормыш иптәше Зинярәгә киңәшләр бирә. Айдар абый, мин аның белән киңәшәшәм. Көнгә бер тапкыр сөйләшмәсәк телефоннан көн үтмәгән шикелле ничтер, көн бер теге. Әтияне белән сөйләшкән шикелле теге. Фатихасын аласыңмы ишен? Сөйләшеп алабыз. Ул үзенең теге иҗат кешесе булгач, менә монда булгайрак сөйләшәбез, программаны менә теге гел сөйләшеп
аралашып торабыз. Рәхмәт сезгә шундый булганыгыз өчен. Миңа калса сез аның җырларын шулай ук бик җиренә җиткереп, тамашачыларның күңелләренең түрләренә үтеп керлек иттереп башкаручы безнең яраткан шәп дуэтыбыз. Уңышлар сезгә. Рәхмәт Роза. Рәхмәт Туган тел каналына. Менә Казанда хәзер безнең оператор үзгәрде. Бөтен музыкаль каналлар арасында Туган тел беренче һәм синең тапшыруны еш көтәләр, кабатлап карыйбыз. Рәхмәт яусын. Сезне күргәч бигрәк тә күңелгә май булып яттыгыз. Якташлар Мин аны әйтүдән туктайм. Татар башкорт эстрадасында иң шәп алып баручы син, Роза. Рәхмәт сиңа. Айдар, Гөлнара, сіз де шуны матур бүгінгі бәйрәмегез, ижад бәйрәмегез, менә бу сезнең икегездә бәйрәмегез. Шын күңелдән тәбрик итәм. Бәхетле булыгыз, матур яшәгез. Гел пар күгәрсеннәр шулай итеп, бер-берегезне хөрмәт итеп, бер-берегезгә кирәк булып, бер-берегезгә терәк булып, балаларыгызның игелеген күреп яшәргә насыйп булсын. Яратам, хөрмәт итәм. Айдар абый Тимербаевның иҗат кичәсендә безнең тере легендабыз Салават Фатхетдинов Зәки улы үзе дә килгән, котларга диптер инде. Әлбәттә, аның җырларын башкарырга дип әйме. Хәерле кичләр, Салават Зәки улы беренчедән. Кичләр барыгызга хәерле кичләр. Айдар инде елга бер бәйрәм ясала. Безгә дә, тамашачыларга да, үзенә дә бик матур гадәткә әйләнеп китте бу. Аллага шөкер. Шуңа бик уңышлар телим. Үзүреннән тапкан кеше ул сәнгатьтә дә, үзенең эше буенча да, шигъри гамәле буенча да безнең бик яхшы мөнәсәбәт. Ул улыны улыйта белә, кешене кешейтә белә. Мәгънәле кеше. Шуңа күрә хөрмәтем бик зур. Монда шундый матур дуслык, шулай бит Сияткар кызым. Айдар минем өчен композитор гына түгел, җырчы гына да түгел. Айдар минем өчен шын кеше һәм шын ират, беренче чиратта. Кирәк вакытта тотып сүгәдә торган, юата да белә торган әйме. Канатландырып та җибәрә, артык канатланып китсәң бәреп тә төшерә. Айдар Тимербаев. Илсия ул, Илсия менә шын дус ул. Ниндидер ир кешеләрдә аның шикелле үз сүзендә тора. Ул әйтте икән битте, шалт эзәдә эшләп тә куя. Шуңа күрә ул шын молодец. Җырчы гына түгел, үз әйтмеш ди. Ул шын дус, таянычлы дус. Һәр вакытта таяна торган. Иң ышанычлы, иң намуслы, иң шәп тәвәккәл Сияткар кызы. Аның турында да күп сөйләргә була. Үзенең концертында сөйләрбез. Бүген без Айдар Тимербаев турында бүген без сөйлибез, дуслар. Айдар абый, рәхмәт сезгә шундый булганыгыз өчен. Без инде бик күп тапкырлар әйттек, иң төкә җырчыларны, иң хит җырлары белән җыйган һәм сез ул җырларны булдырган композитор бит. Рәхмәт сезгә. Айдарның җырларын без иң беренче җырлаучыларның берсе. Шуңа күрә Инде җырлый, әйдәк дискә төшереп китик әле. син дәрескә килмәгәндә. Бүген инде җырын башкарасыз. Бүген вообще премьера. Яңа Вообще бер кая пока. Вообще премьера менә бүген. Ничек нашлай туры килде. Яңа җырлар табылды, җибәрде, все-таки табылды бер җыр. Рифат карап торам, субханалла, синең стиль дә үзгәреп киткән. Минем инде төрле төстә кием бит инде костюмнар. Кызылда, сарысында, зәңгәрдә төрле. Менә бу ел бөтенебезнең бергә бутап кушып кияргә булдык. Бик килешле. Күстимәсен, бик килешле. Тагын булыгыз, мин ышанган булыйм инде. Әйдә, рәхмәт. Бүген Айдар абыйны мактыйк әле. Менә кайсы яклары белән ул сиңа кеше буларак та, композитор буларак та башкалардан аермалы дип уйлыйсың син? Айдар абыйның җырлары аерылы аның үзенең менә башка композиторлардан. Аның ниндидер менә дөрес иттереп көйдә сүзләргә дөрес иттереп ударение басым ясаулары менә аның үзенчә килеп чыга. Һәр композиторның үзенчәлеге бар инде. Менә Айдар абыйныкы да шуша аерылып тора. Нинди генә радиода барсымы, телевидениедә барсымы, аның җыры китә икән, ал инде бу Айдар Тимербаевның җыры дип. Аның белән эшләве рәхәт җайлы ул теге бер җырны бирдем дә оныттым дип калмый ул. Һәр вакытта таләпчән, башыннан ахырына кадәр аның бер нинди дә ярар әле дигән әйбер юк. 100% идеаль булырга тиеш. Аның менә шул ягы таләпчәнлеге. Мин сезгә киләсе сорауны бирәсе килә. Сез аны социаль челтәрләрдә генә күрсәтеп киткәнегез, әйме сез хәзер артистлар исеме белән бәләкәй генә өйләр төзи башлагансыз шикелле үзегезнең туган якларыгызда. Моның турында сөйләргә ярый Айдар абый? Ярый да инде, белмим.
Мин Айдардус авылы төзергә төзеп ятабыз инде без. Анда менә Айдардус авылы дип язылып куйган шундый керәсең яктыртып дип инде. Анда теге бик кызыклы әйберләр булачак. Üstünden әйтеп китәм, анда 6 йорт куелды хәзергә. Аның берсе Салават Закешныкы, берсе Илсә Бәдретдиновка, берсе Рифат Гарипов, берсе Мирзаяновлар, берсе Рамазановлар, берсе Фазлыевлар. Бу әлегә шулай алар йорты дип инде, алар исемен йөртә торган, алар үзләрдә кайтып ялта торган. Шундый Айдардус дигән янып тора торган авылга килеп керәсез, анда Салават йорты, Бәдретдинова йорты дип шундый хыяллар бар. Анда инде тагын бик матур әйберләр төзеп ятабыз. Аның бөтенсендә әле ачып бетермик. Булмаган килеш, инде теге бу турыда сөйлисе килмәгән, үзегез сорагач кына менә шундый хыяллар белән яшәп ятабыз. Шушы хыяллар да бит әле кемгәдер хыял килми бит Айдар абый. Менә идея килми дибез әйме? Русчалатып әйткәндә менә алар сезгә каян килә? Бу илһам түгел, бу менә идеялар, хыяллар, максатлар, менә планнар каян килә сезгә? Нәрсә эшләгәндә, табигатьтә булгандамы? Шәй эчеп утыргандамы? Ул ничектер авылны җанландырып җибәрү максаты белән эшләнде. Инде минем да пекарням да бар. Мин мәти гомер буе 35 ел буе җитәкләгән пекарня. Аны җимермәкчеләр иде. Без аны сатып алдык та торгызып, нәхәрибиләр пешереп ятабыз инде. Шуның өчен анда бик еш булырга туры килә. Һәм инде менә шушы бер матур элеккеге яшелчә бакчасы хәзер инде ташландык хәлендә иде. Мин аны үземә законлаштырып алдым да ул җирләрне. Мин анда матур күл ясадык. Анда балыклар да күп инде хәер. Шунда һәм шунда йортлар менә артистлар исемен йөртәтгән йортлар. Сез авылга җан бирәсез, аны яшәтәсез, аны тагын яшәртәсез, әйбәт, яңалыклар кертәсез. Миңа калса бик зур, саваплы да, җаваплы да эш башкарасыз. Айдар абый, әле җыр иҗат итүдән дә башка, шуңа күрә сезгә Аллаһ Тәгалә көчен бирсен дип инде без бүген ничә тапкырлар әйттек. Бирсен чынлап та, ярдәм белән ташламасын, чөнки сезнең кебек кешеләр дә, композиторлар да, иҗат кешеләре дә безнең җир йөзебезгә яктыртыр өчен, яктылык өстәр өчен бик кирәк. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Тагын шулай матур чараларда бергә эшләргә язсын. Рәхмәт. Татарстанның атказанган артисты, автор башкаручы Айдар Тимербаев җырларыннан төзелгән концерт ахырына якынлашты. Зур рәхмәт сезгә! Хөрмәтле дуслар, шулай итеп, масштаблы проект әйе. Мин инде аны зур ышанычлы шундый хисләр белән әйтәм. Айдар Тимербаев җырларыннан торган икенче концерт бүгенгә тамам. Беренчесе аның көндез булды. Алма төшәр урында югы залда, икенчесе әле менә дәррәү алкышлар белән тәмамланды. Иң тикә җырчылар һәм Айдар Тимербаев иҗат иткән иң матур хит җырлар, шулай ук бик тәмле премьерлар. Булар бүген барысы да шушы уник залында яңгырады. Казан Уникс Айдар Тимербаевның традицион рәвештә уздырылган концерты бик матур узды. Дусларым, сезнең белән Роза Хәйруллина, тапшырган автор һәм алып баручысы түгел бер генә атнага сезнең белән сау булаша. Үз-үзегезне, якыннарыгызны яратыгыз, хөрмәт итегез. Һәрвакыт җылы, матур, якты хисләр белән яшәгез.